276 hadis عن ابن عمر مرفوعا أمرني جبريل أن أقدم الأكابير. Ibn Umar haber ite Peygamberimiz aytgan, "Миңа Җибриил олы кешеләргә өстенлек бирергә әмер итте. Миңа Җибриил олы кешеләргә өстенлек бирергә әмер итте." Олылар дигәндә монда яше белән дәген, дәрәҗәсе белән дә. Ягъни олы кешеләр яше белән дәген, дәрәҗәсе белән дәген. Әнәс ибн Маликтән хәбәр ителә, бер вакыт Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына бер кеше килә һәм аңа якынаерга тели. Һәм бу кеше олы яшьтә була. Һәм аңа кешеләр урын бирергә теләмиләр. Пәйгамбәрбез моны күргәннән соң сабыйларга рәхим шәфкать күрсәтмәгән һәм олыларга ихтирам күрсәтмәгән кеше бездән түгел диде. Бездән түгел диде. Шулай безнең белән алдык хадис, бер вакыт Пәйгамбәрбез янына кешеләр киләләр, сахабалар киләләр, ниндидер мәсьәләне шишер өчен. Һәм алар арасында бер яшь малай сөйли башлый. Шунда Пәйгамбәрбез аны туктата әйтә, кәббиру, ягъни олы кеше башласын ди. Шуңа күрә олы кешеләргә өстенлек бирә кирәк. Олы кешеләрне ихтирам итәргә кирәк. Бу әлхәмдүлилләh, бу Кавказ якларында, Чечня якларында аларда мондый гадәт калды. Аларны олыйлар. Ләкин безнең якларга караганда бүген күп кешеләр олыларны олыламыйлар. Хәтта бер йортта яшәгән әти-әнигә дә ихтирам күрсәтү юк бүген бездә кызганычка каршы. Аларга ничектер икенче сорт шикелле карыйлар. Алар белән сөйләшмиләр, хәтта аларның сүзләрен дә тыңламыйлар, хәтта аларны аерым ашаталар. Аллаһ үзе сакласын. Шуңа күрә олы кешеләргә хөрмәт күрсәтергә кирәк. Олы кешеләрне ихтирам итәргә кирәк. Олы кешеләрдән тәҗрибәләрен, аларның киңәшләрен алырга кирәк. Али ибн Талиб ялгышмасам әйтте, олы кешеләргә хөрмәт күрсәтмәгән кавм уңышка ирешмәячәк. Олы кешеләргә хөрмәт, ихтирам күрсәтмәгән кавм уңышка ирешмәячәк. Дәвам итәбез.